Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? 37-нче комплекстан Зябка кадәр 1 сәгатькә якын юл. Поликлиникага ни өчен ярты шәһәрне урап баралар? Фатирларда салкын, подъездда куркыныч. 26-да 15 йортының подъезд ишеге ябылмый. Кемнән ярдәм көтәргә? Беренче урында Каргинов экипажы. КамАЗ-мастер 17-нче тапкыр җиңү яулады. Балалар поликлиникасына барып җитәр өчен ярты шәһәрне урарга туры килә. 37-нче комплекста эшләүчеләр җәмәгать транспортында сәгать буе барырга мәҗбүр. Аларның балалары Зәп бистәсендә урнашкан 3-нче поликлиникага беркетелгән. Урынга 9-нчы маршрутта гына барып җитәргә мөмкин, ул автозавод Мәскәү проспектлары аша урый. Лилия Гатина дәвам итә. Резеда Латыпова күп балалы ана. Иң улы баласына 6 яшь. 37-нче комплекста дәүләт медицина учреждениесе юк. Алар Зәп бистәсенә урнашкан 3-нче поликлиникага йөриләр. Барып җитәр өчен бердән-бер туры маршрут ул 9-лы. Это очень долго, и по времени почти 50 минут он объезжает весь город, и хотелось бы более короткий маршрут. С пересадками, да, очень неудобно, потому что маленькие дети устают, это большое количество времени нужно, бьет по карману, это в один конец 22 рубля, плюс еще если с пересадками 44 рубля выходит. 9-нчы маршрут чыннан да гади түгел ди Николай Тятюшкин. Автобус майданнан хәрәкәт итә башлый, маршрут Чулман, Хәсән Туфан, Сөембикә, автозавод, Мәскәү проспектларынан үтә, Ярчалы проспектына чыга, пединститут борылышыннан соң Зәп бистәсенә таба китә. На выход на линии ежедневно более 50 машин выходит. Интервал днем там друг друга они видят минимум 2,5-3 минуты. По времени от 37 до поликлиники детской, значит, займет где-то 40-45 минут в пути. Шәһәр башкарма комитетының мәгълүмат сәясәте һәм җәмәгатьчелек белән элемтә идарәсе башлыгы Рима Мөхәммәтҗанова аңлатып үткәнчә, әлеге проблема турында беләләр. Транспорт хезмәте күрсәтү стандарты буенча 2 тапкыр башка автобуска күчеп утыру рөхсәт ителә. Шуңа күрә шәһәрдәшләргә уңайлы маршрут сайларга киңәш итәләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Фатирларда салкын, подъездга чит кешеләр керә, куркыныч. 26-да 15 йортында яшәүчеләрне шул проблема борчый. Сәбәбе узган ел ахырыннан бирле күп катлы йортка керү ишеге ябылмый. Шәһәрдәшләр белән хәбәрчебез очрашты. 26-да 15 йортының бер подъездында 2 айлык ишек яба торган махсус механизмны алганнар. Подъезд ишекләре ябылмау сәбәпле фатирларда салкын, подъездга теләсә кем керә ала. Домофон да төзек, әмма ишек ябылмый. Подъезд үтәли, түбән катларда җил йөри. Шәһәрдәшләр коммуналчыларга узган елның ноябрендә мөрәҗәгать иткән, әмма нәтиҗәсез. Опять никаких мер не примут, потому что это бесполезно. ЖЭК им, хоть говори, не говори, хоть звони, не звони, они никаких мер не принимают. Вот. То есть с ноября вам помочь не могут? Да, с ноября месяца нам не ставят. Холодно, в подъездах алкаши спят, все вот это. Все свои нужды справляют, постоянно молодежь сидит, тоже пиво пьет. Шумно, да, курят постоянно, все это. Йортта яшәүчеләр коммуналь хезмәтләр өчен ай саен түли, әмма ишек элеккечә ябылмый. Торак эксплуатация конторасында домофоннарга хезмәт күрсәтү һәм ремонтлау белән махсус оешма шөгыльләнә дип аңлаттылар. Было одно обращение 26 декабря. Оно было передано в ООО ДСГИ, предприятие, которое обслуживает домофоны. Для того, чтобы оказать какую-то помощь со стороны ДСГИ, к нам обращения не было. Домофоннарга хезмәт күрсәтүче оешмада механизмны ишек яннарын ремонтламыйча беркетеп булмый. Бу эш белән идарәче компания шөгыльләнергә тиеш дип аңлаттылар. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Кыш быел уникаль, соңгы 120 ел эчендә ул иң җылы кыш дип санала. Шул сәбәпле Татарстанда Идел аша вакытлыча 2 боз кичүдә ябылачак. Әлегә боз катламы урыны белән 30-35 сантиметрны тәшкил итсә дә, коткаручылар барлык тәҗрибәле балыкчыларны һәм шәһәрдәшләрне сулыкларга кермәүләрен сорый. Чөнки урыны белән боз астындагы су бер күтәрелә, бер төшә. Шул сәбәпле күлләвекләр буенча ярыклар барлыкка килә. Боз ышанычлы түгел. Атна азагына кадәр һава температурасы плюс тамгасы белән булса, киләсе атнадан бераз суытачак ди синоптиклар.
Бала белән уртак тел табарга өйрәтәләр. Берничә ел рәттән шәһәрнең беренче балалар һәм яшьләр иҗаты сараенда ата-аналар өчен университет проекты алып барыла. Аның төп максаты барлык ата-аналарның педагогик белемнәрен арттыру һәм балалар белән дөрес уртак тел табарга ирешү. Ата-аналар өчен дәресләр иң гадәти булмаган формаларда уза, семинарлар, тренинглар, ачыктан-ачык сөйләшүләр. Шулай ук дәресләрне шәһәрнең ЗАГС психологлары, педагогика һәм балаларны тәрбияләү проблемалары буенча әйдәүче белгечләр үткәрә. Барлык ата-аналар өчен университет бушлай, вакытын шалтыратып белешергә кирәк. Дәресләр апрель азагына кадәр үткәреләчәк. Чаллы мәчетләрендә татар телен укыту дәвам итә. Белем бирү ислам нигезләре курслары кысаларында уза. Гыйнварда Нәзәрәттә мондый укытуның 2019 елга нәтиҗәләре ясалды. Төп максат милли аңны саклап калу ди катнашучылар. Бүгенге көндә Татарстанның 20 мәчетендә оештырылган татар телен өйрәнү буенча бушлай курсларда 450-гә якын кеше белем ала. Әлеге курслар республикабызның 15 мөхтәсибәтендә үткәрелә. Татарстан шәһәрләре һәм районнары арасындагы лидерлар рәтендә Чаллы мөхтәсибәтләре. Мәсәлән, шәһәребезнең Ак мәчетендә 3нче ел рәттән әлеге укулар алып барыла. Биредә 23 кеше белем ала. Укулар атнага бер сишәмбе көне уза. Татар телен төшенергә Чаллы дәүләт педагогия университетының доценты, филология фәннәре кандидаты алынган. Монда инде йөриләр төрле яшьтәгеләр дип әйтик инде. Яшьләр дә бар, балалар белән дә килүчеләр бар. Әле менә нидән йөри башладылар. Чечен җегетләре булай килде. Ни белән, гаилә белән. Һәм инде үзебезнең күбесе үзебезнең татарлар, әлбәттә йөриләр. Һәм инде ана телен белү әлбәттә бөтенебезгә дә ул тиешле инде ул. Дини күзлектән караганда да, дөньяви күзлектән караганда да ул һәркем үз милләтен яратырга тиеш. Телсез милләт була алмый инде. КамАЗ мастері яна җиңүче. Сәгыд Гарәбстанында Дакар 2020 ралли марафонының соңгы этабы тамамланды. Финишка беренче булып Андрей Каргинов экипажы килде. Ул гомуми зачетта да җиңү яулады. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, Каргинов командасы Дакар 2020-дә 7 этапта да беренче урынны алды. Пилот инде икенче тапкыр ярышлар чемпионы. 2014 елда да спортсмен ралли марафонда җиңү яулады. Эмоции переполняют, наконец-таки мы добрались до финиша и с отличным результатом первые 2 места у нас в команде. Поэтому спасибо всей команде, спасибо экипажу, спасибо болельщикам, спасибо всем зрителям, которые смотрели, переживали, но постарались оправдать их надежды. Каждый Дакар он по-своему отличительный, по-своему сложен, и каждый раз организаторы придумывают что-то новое и незабываемое. Бу сезгә эшрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Кировская обувная фабрика принимает обувь в любом состоянии на ремонт в фабричных условиях. 18 и 19 января в Шатлык. Нина Усатова, Александр Панкратов, Черный и другие. Народный юмор и любимые артисты. 25 января. Искрометная комедия «Любовь не картошка».